Халмағығып, эфирда интервью тапшыруы студиялы Гүлсімә Иштанова. Программабыдың қонағы шағыр әм журналист Республиканың Шайғзада Бабич исеміндегі яштар премия лауреаты Ақболат журналының баш мұхарири Лариса Абдуллина. Халмағығып. Халмағығып. Бына бұйыл Башқұрт дүнияғы өсін Лариса шундай зур ихтәлеклі вақиға тәйті Қаруан Харайға 75 ел. Һәм ұшу оңайдан Шайғзада Бабичті итке алмау мөмкин түгел, сөнки бына яңырақ оның тұрғанда хатирәләр оқып отырғанда шундай шаяртуға тап булды менде замандаштар арасында. Қаруан Харай түгел, ул Бабич Харай, һин шуннан башың сықмай дип шаярткандар икән оның тұрғанда. Сөнки белеүебезчә Бабич ул ошо халыктың азатлыгы, милли республика өчен көрәшкән кешеләрнең береһе, шулай бит. Бу һүзләр шаярту катыш әйтелһә лә, ул ысынлапта шулай. Улны Бабич Харай дип тә әйтһәк була, сөнки тап Башкортстандың дәүләтчелеге, уның язмышы, уның рухияты хәл ителгән мәлдәрдә ул ошында башкорт дәүләтчелегенең башында торган шураны итәкләгән сәркәтип булган һәм безнең дәүләтчелектән шул вакытта тәүге курултайларның документларның астында да бит сәркәтип Шайғзада Бабич тора. Һәм ысынлап та ул унда бына шигырь һөйләп кенә түгел, музыкант буларак кына түгел, үзенең дәүләт эшмәкәре, җәмәгать эшмәкәре буларак та һүзен әйтеп, ысынлапта Бабич Харай булдырган кеше. Һәм бөгенмән безнең ул дәвребез Бабич дәвремен исәпләргә була. Бына безнең шәхестәр дәврде билдәләп бит инде. Ул Бабич дәвре, ул Валиди дәвре, ул ысынлап Бабич Харай. Ысынлапта бына бер яктан караганда шигърият һәм сәясәт янәш төр төшенсәләр түгел, һәм икенче яктан Бабич һынлы Бабич булып та бына ошондай Башкортстан өчен булган көрәштә ситтә калу мөмкин түгел, һәм шулай бит. Мөмкин түгел бина ул үзе хайланмыш, язмышлы шәхес. Бина унда шәхестәр әллә нигә бер туаларын. Бер үләһәң, бина әллән әле кайтанан кайта уның язмышына игътибар итеп, мин шуны һәр вакыт бу 24 ел гомер яшәгән кеше. Әмма әйтерһең ул тотыш буат яшәгән. Ул буатка үзенең һүзен әйтеп киткән, халкына үзенең һүзен әйтеп киткән. Һәм без һөйләй алабыз Бабич дәүләт эшмәкәре, җәмәгать эшмәкәре, Бабич виртуоз музыкант, Бабич шагыйрь, Бабич журналист, Бабич актер. Уның турында һәр яклап асып була Шайғзада Бабич турында. Ана бөтәһлә нимәнән килә, ана уның шул үзенең халкының асылын, башкорт милләтенең дәүләтчелеген булдырудагы үзенең ролен тәрән аңлап, Аллаһ Тәгалә уга кушкан миссияны бар асылман үтәү. Бына безнең ул башкорт шигъриятендә, ондай башкорт рухиятендә ондай шәхестәр бик күп. Бабичтың үзенең урыны аерым урын. Бер яктан уның яшьлек гомере өҙөлүе, ана шул безнең күңелдәребездә лә ул нык тәрән йогынты яһай. Ул бит менә төрки каганда булган бит инде. Иң беренче төркиләргә өндәшү. Ана төркиләрем топланыгы, берләшегез дигән фикер. Шуннан менә игътибар итеп менә башкорт әдәбиятын, башкорт һүз сәнгатен өйрәнгәндә тәүгеләрдән булып менә Акмулла булганнан, Шайғзада Бабич, Сафуан Яхшыгыл халкына үзенең милли асылыннан башкорттар дип беләшәләр. Башкортты менә бигрәк тә мәгърифәтсез шагыйрь буларак Шайғзада Бабичның иҗадында ана шул милли асылды һәм төбәп үзенең халкына әйткән һүзләр асык ярылып ята. Менә Башкортстан безнең һәр бер уның ана шундай уның төп иҗадының кредоһын билдәләгән шигырьдән хәзергә аттан беләбез. Һәр балалар яттан белә, йырлап йөриләр һәм бына шуңа күрә милли асылды билдәләгән шигърият бул һәм ул тап халыкка мөрәҗәгать итеп әйтә. Бына шулай бына мәсәлән Башкортстан ерлегеннән караганда Константин Иванов бар. Шулай ук мәгърифәтсез шагыйрь суаштарның, ул шулай ук суаш халкына май чуваш итеп эндәшә. Бына ондай әдәбиятта ул мин әйтерем хатта бик һирәк күренеш бына язучының, шәхестең үзенең милли асылын билдәләп халкына, дәвренә, милләтенең исемен эндәшү. Һәм ошо урында без мөгаен Бабичтың алган тәрбияһе, уның атасы-һе, гаиләһе турында әйтергә тиешбездер. Сөнки бына ошондой тәрбия тап гаиләннән килә, шулай бит. Шулай ул һәр дәвр шулай булган. Бына балага тәрбия гаиләннән бирелә, уның атаһы мулла бит инде. Һәм Мөхәммәд Закир мулла ул бына үзенең бына ошо документ бар, бына без бу архив документлары, ул бunda бына бөтә прошениеһендә яза, ул происходя я из башкир-вотчинников Бирского уезда, Кигазбашевской, ныне Мишкинской волости, деревни Кигаз-Тамакова. Ошонда бына үзенең прошениеһендә указлы мулла буларак на соборный үҙәк мәсеткә прошение яҙа ул. Һәм бына ошо мулланың гаиләһендә ул бик матур тәрбия алып үҫә генә түгел, зыялы гаиләлә үҫә. Зыялы гаиләлә үҫә. Булар искиткес зыялы гаилә, сөнки бына без мәсәлән
2004 елда Яшьлек газетында зур итеп уның 2 биткә Шайх Здабавичтың шәҗәрәһен сыгардык. Менә улар беренчедән улар укымышлар, икенчедән улар хәрбиләр. Менә Бәбистән башлап, аннан 5 улы, ана шул тармакланып китеп, һәм менә Рылвандың улы Мөхәммәд Закирның улы Шайхзада, менә ошо шәҗәрәне бастырып сыгардык. Һәм менә бу куәтле нәселдән Бына бүгенге көндә лә улар сынапта куәтле нәфер, уларның арасында бик күп шулай бына югары белемле, төрле өлкәләргә бына әйтәйек, әдәбиятта гына, сәнгатьтә гына түгел, инженерлар бик күп. Бик күп бына төзү, архитектура өлкәһендә эшләгән кешеләр. Бик данлыклы нәсел һәм мин бына улар бына бай әйтеп киттек, Бабич Харай дигән ул шаяртыбыга әйткәндәр, чөнки ул үзе шаяртуды кабул иткән һәм бер эфир вакытында бәлки әйткәнмендер әле, ул әйтә бит. Бер этлек булган дип кенә шигырь язып киткәнем, әйдә яз диләр, шигырь яз диләр, мин шаяртып кына язып киткәнем дип әйтә ул. Бына ул үзе лә тормышка шундый шат, ул шигъриятендә лә һизелеп тора, шундый энергия, шундый көч, куәт, шундый тормышты ярату, мөхәббәт Башкортстанга, башкорт халкына. Бына кем шул хәтлегем итеп әйтәлә, Башкортстан, Гөлбстан, Сөмбөлстан, Нурбстан. Ул шул тиклем, я булмаса Салават Юлаевка, Салават кандай арыслан, Салават Аллаһ арысланы дип. Бына кем шулай дип әйтәлә, үзенең халкына, үзенең шәхестәренә. Бына ошондай матур тәрбияне бына ул алып үскән Мөхәммәд Закир Мулланан. Һәм Мөхәммәд Закир Мулланың ул үзе лә шул тиклем улар Әсәнгә күсеп китә шулай, уларның гаиләһе. Ул казы мулла буларак Әсәнгә күсеп ултыралар, Саҗидә Манат битендә әсәһе һәм ул Шайхзада шагыйрь шунда үсә. Әмма бына риваяттар буенча, тугандары әйтүе буенча, ул битендә туа, әсәһе кунакка килгән арала Кыйгат тамакта туа. Бәләкәс малайда алып кайталар Әсәнгә. Шул ук вакытта бына бер үзенчәлекле күренеш, үз башкортларыма кайтып үләм дип, Шайхзада шагыйрьнең атаһы Мөхәммәд Закир булла Кыйгат тамакка кайта һәм шу кайтуының 5нче көнне ул сынапта вафат була. Уның кабере шу Кыйгат тамак авылында. Шулай һәм моны ошо авыл турында һөйләгәндә тагы һәм бер хүзегез искә төшә, Кыйгат тамакта Бабичтың тууына нисәләр юл тулуды билдәләгән сакта 2 аккош кайтты дигән язмагы истә калган. Ниндидер бер мистик күренештәр гомумән Бабичтың ошо тормыш юлын узата килгән һәм шулай бит. Уның нисектер һәр әйткән һүзе бит, үзе бер күрәҙәлек һымак, үзе бер Башкортстандың, бына хатта шул һүзе генә, Башкортстан азат булһын тиһәң, бер янема миллион үлем бирде ул. Һәм бына улар битендә, улар вафат була күмәкләп, һәм күмәк кеше бергә ерләнә, әмма шул уларның һөяктәре менән эшләгән галим Ринат агай Юсупов әйтә инде, уның башында гына 17 кылыс иде дип. Бына без хатта белмәйбез, бер янема миллион үлем бер безнең атаклы шагыйрыбыз нисек унда газаптар менән ошо дөньядан киткән. Ул әйтерһең менә ошо унан сынапта бит, уның вафатыннан һуң Башкортстанда хәлләр ыңгай якка үзгәреш китә, сынапта ошо безнең үзаллыкта кулга алына һәм бына Аллага шөкер, уларның корбандары менән, уларның шәһид китүе менән безнең Башкортстаныбыз аякка баскан. Бу акыштар кайту сынапта бер мистик күренеш мак булды. 2005 ел булды. Бабичтың тууына 110 ел тулуда кыш көне акыштар кайткан Мишкә районында. Марый авыл янында инде, ул бидаларды барып, бuna газеттің шулай беренче битләреннән бирдек. Һәм шунда юлда кайтып килгәндә 2 аккош дип уйланып кайтып килеп, мин исемә төште. Бәй уның бит мәйтәм 2 аккош дигән шигыры бар. Һәм шунда ул нисек итеп, нисәмә елдар үткәндән һуң шу 2 аккош кайтырын хүрәтләй. Бuna әйтерһең, ул 2 аккош безгә без бит инде хисле халык, башкортлар дөньяга сәнгате күзеннән карап өйрәнгән, без үзебезсә буны атаһының һәм Бабичның рухы безгә фатиха биреп кайттылар дигән һәм кабул иттек. Барыбер сынап та мөгъҗиза бит. Һәм буна ул аккоштар. Әйе, ул язма, ул газеттың ул бите истә калган, сынап та ошондай аккошта ла була аккоштар дигән язма. Буна Кыйгат тамакка килгәндә, уның буенча ошо авыл һәм уның язмышы, гомумән Бабичка бәйле булу буенча һәм кызыклы гына идеялар да бар. Шуларны ла тамашачыларга yetkерергә ине. Асык музей иткәгә килә, шулай тәкъдим бар. Табигать, чөнки Кыйгат тамак искиткес матур авыл. Ул авыл минем кайбер вакыт бuna ул авылга кайбер айдарда мин ешрак бара торган, ешрак кайта торган хатта дип әйтәм инде, чөнки Тоғаньякка караганда. Бабичевтар, Каримовтар, унда авылда әле 2 урам, бер урам Бабичевтар дигән һәм икенчесе Каримовтар, Мөхәммәд Карим бер туганы бит Мөхәммәд Закир Мулланың. Һәм ул авылда шундай уйсан убалар, матур урман, елга агып ята. Һәм мин ошо
бына Бабич нуры дигән мәсет тора. Бында уларның ата нигезенә куелган такта таш. Шулай без аны бергә эшләгәнек. Менә шул Мишкә районы хакимияте белән берлектә яшьлек газеты ул заманда. Артабан бына атаһының кабер ташы алыштырылды. Унда һәм бына шул баягы үзенең прошениесендә һүзләрне без башкортча әйтеп алып яздык. Уны үзебез генә хәл итмәдек. Миңа менә мәсәлән шул шәҗәрәһен төзегәндә безнең атаклы галимыбыз Әнвар Гасандияров ярдәм итте. Уның тугандары Әхсан агай Бабичев, Халил Кадимович Фарваев ярдәм итте. Шулай ук ул Фәрвәҗетдиннең яны булып сыга бит инде. Менә шулай ук уларның рөхсәте менән язылды бу. Улардан Фатихал бергә төзенек һәм ташты ла Башкортстанның халышы Раул Бикбаев менән бергә, Рашид Шакур Башкортстанның халык шагыйре менән бергә бит бына Көйек түбәһенең Каңлы руының Асаба башкорты Указлы мулла Мөхәммәд Закир Гөлван улы Бәбисовтың туган юлдарын куеп, атаклы башкорт шагыйре Шәйхзадә Бабичның атаһы бында ерләнгән дип аны теркәп куйдык. Һәм бына ул унда халык барып зират кылып, дугалар кылып китәләр уның рухына. Һәм бына ошо авыл үзе лә ул музей һымак булып бара. Унда мәктәп бар, мәктәптә музей бар. Бына тора Бабичның үтергән мәсҗид һәм шундый урын һәм ошо авылды ниндәйдер бына Бабичтың музей итеп эшләргә кирәк. Мин моны нимәдән сыгып әйтәм? Миңа күргәнем бар. Мәсәлән, Есенинның шундый асык музее бар үзенең туган ягында. Мәсәлән, Тукайдыкы бар Кырлайда. Бына ошондай ул безнең башкорттың милли асылын аскан бына авыл да шулай, аның асылы ла, аның шигырияте, иҗады ла һәм безнең үзебездә лә шундай табигый бер музей булһа, бына бетә менә туган өен күрһәтеп, ул өйнең эсе нисек булган, бына ул шуннан йөгереп атлап уйнап биргән. Менә ул бит унда еш кайткан. Бына хатта шундай бер фикер яшәй. Ул үзенең кулъязмаларын ошонда алып кайтып калдырып китә. Уны тапмагандар өчен хатта халдыкка халып ергә күмәләр. Әле лә булһа уны эзләгән кешеләр бар. Асын шулайдыр да. Ысынлап та, әгәр дә был авылда Бабичтың асык һаулагы музее төзелһә, бәлки шагыйрьнең бына нуры тагыла яктырак балкыр ине дигән ышаныста шулай бит. Әңгәмәгез өчен һезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без Шәйхзадә Бабичты тагыла бер тапкыр итебезгә алдык. Студияла шагыйрь һәм журналист Шәйхзадә Бабич исемендәге Республика яшьләр премия лауреаты Акбузат журналының баш мөхәррире Лариса Абдуллина булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.